Hayırlı gün, hürmetli milletteshler. Biz Tatar jurnalistikasının problemaları turunda söyleşu başlap jiberge bulduk. Тупталы Илдар, сен бит телевидениеда түгел, бу YouTube каналы име. Монда кешене теге YouTube алыр өчен башкача форматта безгә эшләргә туры килер. Әйе шул, yes. Biz Tatar jurnalistikасы турында сөйләшмәкче булабыз. Татар журналистикасы турында шын дөресен сөйләргә вакыт килеп җитте дип уйлыйбыз. Менә бу YouTube каналда, әйме, без фақат дөресен генә сөйләргә ниятләдек. Менә Илдар мине кызыксындыра, әйме, син үзең Чипчи Мишер авылыннан чыктың, әйме? Чыкканым. Шулай да үзәк телевидениеда эшлисең, софт татарча сөйлисең. Минем хатыным татар кызы бит. Может, шуңа күрәдер, Яшел Үзән районыннан булгангадыр. Шулай дип ышандым. Әйе, Аллага шөкер. Аннан инде без барыбыз да татар әдәби телендә, Тукай телендә сөйләшергә тиеш. Бу инде калыплашкан, урнашкан, формалашкан, дәүләт тарафыннан кабул ителгән тел. Кемнәр тел өчен, татар теле өчен борчыла, безнең каналыбызга welcome. Менә уйладык та, әйме, татар журналистикасы турында турыдан-туры шын дөресен сөйли башларга вакыттыр. Шуңа күрә син монда конфликтләнмә. Әйдә хәзер шын дөресен сөйли башлыйк әле. Алайса әйдәге шын дөресен сөйләр өчен безнең темаларыбыз шактый күп, журналистиканың проблемалары шактый, димәк син инде YouTube ала торган әйбер эш ясарга кирәк дисең. Алай ук булыр микән, Аллага тапшырдык. Ләкин менә чыннан да проблемалар җитәрлек. Бөтенесен без кулачлап бетерә алмабыз. Татар журналистикасы турында сүз барганда, әйме, милләт, татар теле бу аерылгысыз әйберләр бит, әйме, барысы да милләтне яшәтүдә дә, татар телен яшәтүдә дә, татар журналистикасы арткы планда түгел, киресенчә алгы планда дип әйтер идем. Без бит инде халкыбызга хезмәт итәбез. Менә телнең яшәү ареалы, яшәү тирәлеге ул газеталар, журналлар, радио, телевидение. Менә без әгәр дә дөрес телдә сөйләмәбез икән, хаталар белән сөйлибез икән, ялгышабыз икән, димәк без милләтебезнең башын бутыйбыз булып чыга. Біз телебезне саклауга түгел, киресенчә аны бетерүгә хезмәт итәбез. Ә менә соңгы вакытларда татар журналистикасы бакчасына төрле анда сүзләр ява башлады, әйме, ташлар төшә башлады дип син Нинди килешәсең. ташлар? Менә журналистлар алар яза белми, журналистлар алар сөйли белми, радионы ачасың, татар телен гарипләндерү бара. Моның белән бит инде килешми мөмкин түгел. Килешмәй мөмкин түгел, ләкин монда мин бер әйберне аерып күрсәтер идем. Журналистика мәктәбен узган, безнең Флорид Имам Ахметович Агзамовларда, Илдар Маликович Низамовларда укыган кешеләр булса, алар икенче төрле уйлар иде һәм икенче төрле эшләр иде дип уйлыйм. Безнең Менә журналистика коллегаларыбыз турында эшләгәндә, гафу ит бүлдерәм, журналистикада эшләгәндә имә шундый сүзләр ишетелергә туры килә. Журналистиканы бетергән кешеләр, алар ничектер башка өлкәдән килгән журналистларга караганда кайтышырак ди. Бу минем күңелемне бик каты әрнетә. Менә син бу әйбергә ничек карыйсың? Мин бу әйбергә элегелектән үз карашым бар иде. Журналистика мәктәбен бетергән кеше ул нәкъ шунда эшләргә тиеш. Чөнки анда 5 ел буена аңа менә шушы медиа киңлекне, анда эшләүне өйрәтәләр, контент анализ һәм башкасы. Нәкъ менә информация белән эшли торган кешеләр. Журналистика этикасы да керә бит әле, әйме? Анысы да керә. Ә менә аны белмәгән кешеләр кызганычка каршы журналистикага бик күп килде. Мин аны аңлыйм, аларның башка эше булмагач. Алар килде генә түгел, алар әле югары майданны биләделәр һәм үзләренең шундый рупордан кычкырган кебек, без журналистикада үзгәрешләр кертәбез, без фәлән итәбез, без төгән итәбез диләр бит әле алар. Шулай диләр, ләкин менә мин бер әйберне искә төшерәсем килә. Рифкат Гомәров әйтә иде мәрхүм. Кара ипи пешермичә пряник салырга өйрәнеп булмый дип. Кара ипи салырга өйрәнергә кирәк башта. Кара ипи ул нәрсә? Ул классика, ул безнең менә элеккеге язучыларыбыз, әдипләребез, аларның мирасы, аларның теле, аларның стиле. Без менә шушыларны өйрәнмичә торып, һәм шуларны журналистик чаралар белән биюне өйрәнмичә торып, кешенең күңелен яулый алмыйбыз. Шуңа күрә менә КАИ бетергән, Мәдәният институты я булмаса башка җирләрдән килгән кешеләр хәзер журналистикада эшли. Театральный техникумда түгел, училище бетергән. Мин аларны гаепләмим. Килделәр икән, эшләсеннәр, әгәр сәләхияте эшкә күңеле ята икән. Ләкин инде син килдеңме, син инде үз устафың белән мондагы монастырьга кирмисең. Син инде монда элеккеге сиңа кадәр булган кануннарны үзләштереп, журналистиканы һәм Илдар Маликовичларның мирасларын барлап өйрәнергә кирәк дип уйлыйм. Язырга өйрәнергә, сөйләргә өйрәнергә,
dürüst иттереп Менә бирергә без бу өйрәнергә. YouTube каналда, YouTube каналда менә бу татар журналистикасын җирлегендә булган проблемаларны күтәрергә мин шуны эшлисем килә. Син менә каршы түгелме? Мин каршы түгел. Без бөтенесе артистларны, эстрада артистларын да язабыз, табибларны да мактап язабыз. Әле анда табибка, әле анда врачка ләгү, әле ул икенче проблема име. Но аларны зурлап, аларга анда ләнистәләрен ничек дип әйтим инде. Мәдхия җырлыйбыз. Мәдхия җырлыйбыз, данга күмәбез. Үзебез менә шул гомере буе журналистикада эшләгән, татар журналистикада эшләгән кешеләребез ничектер читтә кала. Аларны менә хәтта танымыйлар да бит инде. Бигрәк тә менә мин үзем име Казан радиосында эшли башлаган идем, журналист эшчәнлегемне Казан радиосында эшләдем, Мәгърифәт газетасында эшләдем, әйме 10 ел мин интернет матбугатта эшләдем. Хәзер менә Идел журналында эшлим, әйме. Телевидениедә эшләгәнне әйтмисең? Телевидениедә да эшләп алдым. Димәк, бөтен масса күләм мәгълүмат чараларында эшләп чыккансың икән. Шуңа күрә сиңа бәллүр каләм бирмиләр икән. Бу бөтенесендә эшләп чыккан, моның әллә кайчан бардыр инде дип уйлыйлардыр, ярар. Ярар, без инде читкәрәк киттек бугай, мөхтәрәм җәмәгать, чыннан да менә без уйлап торабыз. Менә хәзер татар журналистикасының иң төп авырткан җире ул да булса тел. Тел белән эшләү. Бик күп хаталар бар. Менә мин үзем уйлавымча инде аларны 4 төрле юнәлештә күрәм. Иң беренче безнең калькалы тел белән сөйләп, бу батулай корама тел. Менә ниндидер бер рус теленнән турыдан-туры тәрҗемә итеп сөйләшү. Мин аның үрнәген дә китерә алам. Мәсәлән, минем кулда безнең матбугат, менә газеталар, журналлар име. Мәсәлән, мин сезгә гади телевидение, радиоларда да бар, анда да бар, анда да туктарбыз. Мәсәлән, бер соңгы саннарда чыккан заголовок баш исем. Әбинең коткаручан сизгирлеге. Менә бу нәрсә бу? Бу менә бу калька, турыдан-туры калька. Әлбәттә ул русча яңгырый, әйбәт яңгырый. Волонтерлардан грантларга кадәр. Менә туп-туры кычкырып тора торган калька от волонтеров до грантов дигән сүзне генә алганнар да русчага тәрҗемә итеп куйганнар. Очракта журналистлар Яндекска биреп кенә тәрҗемә итәләр һәм күп очракта әле алар аны редакцияләп тә өлгермиләр. Син беләсең икән аларын. Менә аннары әле син басма матбугатка нитәсең әйме, мин җаклап әйтмәкче булам. Менә Шаян ТВ, әйме, Шаян ТВда хәтта мультфильм карарга да мөмкин түгел. Кайсы бер вакытта күлмәк артыннан китте ди анда бер герой. Менә шундый. Алай гына түгел әле Шәмәхә писи артыннан күзәтә дип әйтә. Менә герой килә дә менә Шәмәхә писинең артына менә улай керә, шуннан күзәтә. Менә шушы була инде бу, менә татар теле. Мин татарча аңлый торган кеше шулай дип уйлыйм. Тыңлап үсә әйме. Тыңлап үсә һәм шул телдә сөйләшә башлый. Иң куркынычы менә шу. Русча уйлый һәм татар сүзләре белән аны алыштыра. Безгә әйтәләр иде. Мәктәптә укыганда ук. Телне бетермәүдә булар бик каты әһәмияткә ия. Әлбәттә шулай. Шуларга без күз йомсак, хәзер шуларга күз йомсак. Киләчәктә ул тел бетүгә тәрә торган әйберләр. Булар бик каты акыл саталар дип уйламасыннар инде безнең коллегалар. Без әгәр дә менә яшьләргә чыннан да шуны үзебез белгәнне бирмәсәк, уртаклашмасак, ул дөрес булмас иде. Инде бит инде шактый гына тәҗрибә бар. Кына туймаганнар инде YouTube каналга чыкканнар да икәүләшеп сөйләшеп утыра дигән тагы. Без бу тапшыруларга үзебезнең коллегаларыбызны да киләчәктә шакырырга ниятләп торабыз. Әлбәттә, бу теге йомык теге пространство булмаячак. Мин бит әле бүлдердең син. Менә минем тагын 4 юнәлешне әйткән идем. Беренчесе калькалы тел булды, безнең хаталарыбыз, әйме, корама тел. Паронимнарны дөрес кулланмау. Бу безнең игезәк сүзләр бер-берсенә ошаган, мәсәлән, мәхәббәт, мәхәббәт, тагын нәрсә, калып белән калипне бутый башладылар. Һәм алар бик күп, без аларга аерым әйбәтләп тукталырбыз. Шуннан соң урынсыз куллану да бар әле. Мәсәлән, стилистик яктан дөрес түгел. Сүзне мәсәлән урынсыз куллану. Нәрсә белән бәйле ул? Ул инде күрәсең игътибарсызлыктан киләме? Менә мәсәлән бер мисал. Туган кешең, кара күршең белән кул бирешеп исәнләшү түгел, очрашып сөйләшүдән качып йөргән чаклар да күп булды бит, дип яза автор. Кара күрше монда Африка континентыннан килгән кеше турында сүз бара микән дип уйлыйсың. Дигәчтен миңа теге начар күршем дигән күз алдына килеп баса. Туган кешең кара күршең белән түгел, монда минем уйлавымча киресенчә күрше кара турында сүз бара. Татар телендә шундый идиоматик ни бар гыйбарә, бу инде кара күрше кара, күрше күлән дигән барлы сүз. Монда ул сүзнең урынын алыштырганда кара күршең белән дигән. Нәрсәгә аны алыштырырга кирәк иде? Туган кешең күрше караң белән күрше караң белән кул бирешеп исәнләшү түгел, лә, менә шундый рәвештә булырга тиеш. Менә бер мисал сүзне дөрес кулланмауга. Бусы булды өченчесе һәм соңгысы синтаксик амонимнар. Монысын хәтта язучыларыбызда да бик күп хаталар очрый. Журналистларда гына түгел, аны бик сирәк кешеләр генә һәм хәтта сирәк редакторлар да беләдер дип уйлыйм. Син әйттең хәтта язучыларда да дип. Әйе.
Менә Күрсәттем. журналистларны кимсетмәгән дә, безнең шундый журналистларыбыз бар, хәтта язучылардан да әйбәтрәк язалар. Мин ансына сүземдә юк. Әлбәттә, безнең бик тәҗрибәле коллегаларыбыз бар. Ләкин менә бит тәҗрибәне уртаклашырга кирәк, уртага салып сөйләшергә кирәк, мәсьәлә җитлеккән. Менә бүген мин тукталыр идем, тагын бер әйбергә, ул да булса географик атамаларны дөрес кулланмау. Менә бик күп инде, бик байтак инде, менә шушыларны әйтеп узыйм, күрсәтә дә алам, экранда сез моны хәзер күрерсез. Палестина дигән ил бар әйме? Аны шулай дип язалар да, Палестина. Алай түгел, ул татарчасы Фәләстин. Ирак дип язалар, Гыйрак, аның татарча исеме җәмәгатьләр. Сирия дигән ил бар, ләкин ул татарча Сүрия була. Ü белән язабыз. Индия дип сөйләшәләр. Индиядан килгән кешеләр, Индиядан килгән кош теге нине, индюкны, күркәне. Күркә икәнен дә белмиләр әле. Индия кошы дип тәрҗемә ителгән бер вариант ишеткән идем. Һиндстан. Илһам абый гомер буе җырлады синең җырың Һиндстан дигән җырны. Без шундый матур, үзебезнең телдәге Һиндстан. Ул исемне онытырга тиеш түгел. Яшьләр бигрәк тә бар мәсәлән. Осман империясе составында дип сөйләшәләр. Осман түгел, Госманлы төрекләр, Госманлы империясе җәмәгать. Бар шушындый сүз, Госманлы империясе. Мин бу очракта беләсеңме нәрсә, журналистларны яклап бер генә сүз әйтәләм. Без менә шундый нидә яшибез, тормышта дип әйтгәндәйме, җәмгыятьтә яшибез. Тиз кирәк. Менә мин үзем дә интернет басмада эшләгән кеше буларак, Аңлыйм җаным, аңлыйм. Вакыт юк, башка ничек килде, аны тиз бирәсең. Аңлыйм, хәбәрләрдә дә шулай. Минутында аягүрә эшләнелә. Аягүрә эшләнелә, була андый хәл, ләкин безнең максатыбыз укучыга, тыңлаучыга, реципиентка түгел. Редакторларның да роле булырга тиеш. Әлбәттә, редактор да карап өлгерә алмый торгандыр инде кайвакыт. Менә шуларны җибәрмәү өчен, шулар булмасын өчен сүздә юк, бу бит инде айлар буе языла торган әсәр түгел. Әйткәнебезчә, айлар буе языла торганы да китә шул. Ростов-на-Дону дигән шәһәр бар. Дондагы Ростов. Татарча шулай була. Комсомольск-на-Амуре, нәкъ шундый ук мисалда. Амурдагы Комсомольск. Франкфурт-на-Майне дигән шәһәр бар. Ялгышмасам, Фридрих Энгельсның туган шәһәре. Майндагы Франкфурт дип әйтелергә тиеш. Илдар абый Маликовичны искә төшердем сине, булай сөйли башлагачтан. Гарәп әмираты дип сөйләшәләр. Дөрес түгел. Берләшкән Гарәп әмирлекләре. Гарәп әмирлекләре, әмират түгел. Забайкалье һәм Зауралье дигән сүзләр бар рус телендә. Менә булар Байкал аръягы, Урал аръягы була. Мин еш кына күрәм, яшьләрдә бигрәк тә Урал арты, Байкал арты. Арты ул бүтән әйбер. Аны монда кулланмыйбыз. Электрон масса күләм мәгълүмат чараларында, радио, телевидениедә эшләүче коллегаларыма бер киңәш бирер идем. Әлбәттә инде аны белгән кеше белә, ләкин белмәгәннәре дә бардыр. Текст укырга кирәк булганда, бу җитәкчеләребезгә дә хомачау итмәс. Ниндидер чыгыш ясаучыларга, хәтта мәсәлән мәҗлескә баручыларга да. Синең журналистларгадан да, журналистлар бөтенесенә чыгыш ясый. ясаган вакытта, мәсәлән, кеше алдында чыгыш ясыйсың ди. Синең кулыңа язылган текст тоттырдылар. Син аны ул бит инде 15 бит булмый, барыбер 1 бит була, ярты бит була. 2 бит була, күп булса. Менә шуны әйбәтләп 3 мәртәбә укып чыгарга кирәк. Менә бу миннән лайфхак булсын. Беренчесе аның танышып чыгу текстны, икенчесе инде син таныш булмаган сүзләренә игътибар итәсең, басымнарын карыйсың, кайсы җирдә кимчелек, кайсы сүзне ничек әйтергә, фамилиялардагы басымнарны һәм башкаларны. Өченчесе инде менә шул кимчелекләрне төзәтеп, ныгытып, әсәрне сәнгатьле итеп укырга тырышу, җиткерергә тырышу. Менә шулай итеп, бу фикерләргә кулак салсагыз, ул сезгә һичшиксез ярдәм итәр. Бүгенгә саубуллашабыз, барыгызга да уңышлар. Алдагы көннәрдә дә исән-имин күрешик. Илдар чыгып утырганнар да икәүләшеп бер-берсен бүлдерә нәрсәдер сөйләделәр дип әйтерләр индеме? Әйтсәләр әйтерләр инде, бөтен әйткән фикерләргә кулак салып, эшеңне урттырып яшәп булмый.